Биектауда табиптар асланган бер очрак буенча бу атна Татарстан халкының сораулары байтак иде. Хәлгә ачыклык кертү максатыннан без ЦРБның баш табибы урынбасары Фасил Вәлиев белән онлайн режимда әңгәмә курдык. Фасил Васильевич, исәнмесез? Хәерле кич. Хәерле кичләр, исәнмесез? Бу атна Татарстанда коронавируслы пациентлар булган районнар исемлегенә Биектауда эләкте. Бүгенгә сездә хәл ничек? Чынлап та безнең бер шикле анализ медицинский хезмәткәрдә күренде, килде һәм бүген көндә барча аның белән күрешкән, аның белән эшләгән медицина хезмәтләре барысы да карантинда һәм барысының анализларын без инде яңадан алып, аларның результатларын кабул иттек. Алар бөтенесе дә бүген көнгә отрицательный. Әлеге шикле анализлы пациентыгыз сезнең хәзер кайда, ул дәваланамы, әллә өйдә карантинда каламы? Бүген көндә безнең пациент Казанда хастаханәдә лечениедә. Әлеге пациент белән элемтәгә керүчеләр арасында медицина хезмәткәрләре бармы? Аларның эше бүгенгә чикләнгән килешме? Безнең бүген көнгә барсы пациентлар һәм шушы врач белән эшләгән медицина хезмәткәрләре барысы да карантинда, барысының да бүген көндә 14 көн медицинское наблюдение да. Әлеге килеп чыккан хәл бүген район үзәк хастаханәсенең эшенә нинди үзгәреш кертте? Бүген көндә Биектау район үзәк хастаханәсе гадәти режимда эшли. Барча авырулар ашыгыч медицина ярдәм күрсәтелә һәм хроник авыруларга амбулаторный ярдәм күрсәтелә. Фасил Васильевич, менә шу килеп чыккан хәл уңаеннан сезнең район халкына әйтер сүзегез бармы? Бүген көндә барсыгызга әйтәсе килә өйдә калырга һәм гигиена кагыйдәләрен сакларга. Бик зур рәхмәт сезгә, үзегез дә авырмагыз. Зур рәхмәт, сау булыгыз.